Şallı TV kanalında Яңалыклар программасы. Студияда Рустам Асадуллин. Хәерле кич. Шәһәрдә 12 бина эксплуатациягә рөхсәт кәгазеннән башка эшли. Башкарма комитет алар белән ничек көрәшә, Гүзәл Габдуллина ачыклады. Математика буенча Олимпиада катнашып, Болгариядән алтын медаль алып кайтты. 10 яшьлек шәһәрдәшебез белән хәбәрчебез очрашты. Ураза айыннан кергән акчага 5 тоннадан артык азык-төлек. Фитр садакасы нәрсәгә тотылган? Шаллыда 12 бина эксплуатациягә рөхсәт документыннан башка эшли. Алар арасында Семья, Аврора, Сөембикә сәүдә үзәкләре, Дубай рестораны, берничә офис һәм ягулык салу станцияләре. Бу хакта эшлекле Дүшәмбе киңәшмәсендә архитектура, шәһәр төзелеше һәм торак үстерү идарәсе башлыгы Илмир Исхаков хәбәр итте. Әлеге документ нинди әһәмияткә ия, закон бузучылар белән ничек көрәшәләр? Гүзәл Габдуллина сюжетында. Семья сәүдә үзәге дә кара исемлектә башкарма комитет судка мөрәҗәгать иткән. Беренче утырыш булган, хәзер икенчесе узарга тиеш. Әмма кибет директоры белдерүенчә, документлар белән проблемалар юк. Моны раслап ул 2015 елда кул куелган бинаны эксплуатациягә рөхсәт итүче документ күрсәтте. Безнең документлар бар. Шакырсалар, үзебез барабыз шунда. Күрсәтәм, копияларын бирергә даже мөмкин. Заседание булса инде анда килеп чыга инде ул бөтен истинная информация. Шуның өчен biz аптырамыбыз да даже, безнең сомнение даже юк, что без мен бит күрсәттем сезгә. Менә үзегез күрәсез, монда бөтен комплект документ белән печать суккан, монда кул куйганнар. Сәүдә үзәге хезмәткәрләре башкарма комитет белгечләре шикаят белдергәндә иске кадастр номерын күрсәткәнди. Моңа кадәр якында гына Северный базары иде. Хәзер аны сүттеләр. Бүгенгә кадәр кибет директоры барлык дөреслектә судта ачыкланыр дип уйлаган. Әмма хәзер көтеп торырга җыенмый. Яла-ягу арендаторларында сатып алучыларында читләштерә. Кибет директоры бу документ чыннан да мөһим ди. Башкарма комитет белгечләре шуларда да документсыз эшләүче биналар белән көрәш алып бара. В целях прекращения эксплуатации данных объектов до получения разрешительной документации исполнительным комитетом направлен соответствующие исковые заявления в суд. Шәһәр мэры башкарма комитет бу объектларны ябарга хокуклы түгел, бу очракта проблеманы судка мөрәҗәгать итеп кенә чишеп була дип аңлатты. Не надо смешивать, значит, две разные вещи, два разных понятия. То есть нужно закрыть глаза по логике некоторых, якобы для поддержки бизнеса, да? Считать, что все хорошо, в то же время сидеть как на пороховой бочке. Вот это считается поддержкой бизнеса с точки зрения некоторых так называемых экспертов. Поэтому все должно быть по закону. Наил Мәгдиев күзәтчелек органнарына игътибарлырак булырга кушты, сүз халыкның куркынычсызлыгы һәм сәламәтлеге турында бара. Гүзәл Габдуллина, Сергей Витанов, Яңалыклар. 10 яшьлек шәһәрдәшебез Болгариядән алтын медаль һәм кубок алып кайтты. 3-нче сыйныфны тәмамлаган Кәрим Мәрдәнов Несебр шәһәрендә математика буенча халыкара турнирда катнашты. Алтын медальгә Россиянең 2 укучысы гына лаек булды. Аның берсе Мәскәүдән булса, берсе Шаллының 26-нчы гимназия укучысы. Олимпиадада төрле илләрдән 1000гә якын кеше катнашты. Алтын медаль яулар өчен ничек әзерләнергә кирәк? Гүзәл Габдуллина белә. Кәрим Мәрдәнов Шаллыга кичәгенә кайтты. Бүген иң беренче эш итеп әнисе белән бергә укытучысы янына килде. Кәрим мондый зур масштаблы чарада беренче тапкыр катнашты. Шуңа да тизрәк үзенең уңышлары белән бүлешәсе килә. Уку елы дәвамында ул Олимпиаданың 2 турында читтән торып катнашкан. Аннары уңышлары өчен Болгариягә чакырып алган. Миңа анда ошады инде. Ял итәргә дә вакытым булды. Дуслар, таптыңызмы? Таптым. Шәһәрдәшебез барлык турларда да яхшы нәтиҗәләр күрсәтә. Шуңа да аңа алтын кубок һәм алтын медаль бүләк иттеләр. Кәрим бу дәрәҗәле бүләкләрне гимназиягә күрсәтергә генә алып килдем. Өйдә аерым киштәгә урнаштырам ди. 26-нчы гимназия өчен исә иң зур бүләк укучылары ирешкән югары нәтиҗә. Кәрим эшләгән биремнәрне күреп тордым. Әнисе белән һәрвакыт элемтәдә тордык. Иртәдән кичкә хәтле дип әйтергә була бөтен олимпиада дәвамында. Кайбер биремнәре Кәрим өчен, бәлки башка балалар өчен җиңел булмагандыр. Кайберләре инде менә минем карамактан Кәрим өчен җиңел булды. Улар белән вакыт күп тотмагандыр. Җәйге каникулларны Кәрим ял итеп уздырачак, әмма озак түгел, август азагыннан ук ул янәдән математика буенча мәсьәләләр чишә башларга ниятли. Бу яңа уку елында да зур бүләкләр яулар өчен кирәк ди ул. Гүзәл Габдуллина, Илдар Шәйдуллин, Яңалыклар.
Шәһәр мөхтәсибәте каршындагы Ихсан хәйрия фонды хәбәр итә. Ураза айында мәчетләрдә халыктан җыелган сәдака акчасыннан мохтаҗларга 5 тоннадан артык азык-төлек таратылган. Моннан тыш, Чаллы Сукырлар җәмгыятенә, Алабуга балалар йортына айрым кешеләргә акчалата ярдәм бирелгән. Ул списокта безнең күп балалылар, ятимнәрдә һәм шулай инде авыр хәлдә ятучы инвалидлар, яки өлкән абыйлар, апалар, бабайлар һәм шулай инде тол калган хатыннардан, алхамдулилlah. Җыр, биюләр һәм багулар. Чаллыда Иван Купала бәйрәмен билгеләп үттеләр. Риваят буенча бәйрәм төнендә абага чәчәк ата. Ул кешегә бәхет һәм байлык китерә. Бәйрәмнең күңелле мизгелләре безнең сюжетта. Иван Купала бәйрәме елдан-ел Мәләкәс елгасы буенда уза. Быел да бирегә берничә йөз кеше җыелды. Елдан-ел менә бу Иван Купала бәйрәме Чаллыда матуррак уза. Һәм моның үзенең тарихы да бар. Бездә иң зур Мордва бәйрәме ул Тәтештә уза. Иң зур Урыс бәйрәме ул Лаешта уза. Славян халыкларының шушы Иван Купала бәйрәме Чаллыда иң уңышлы итеп оештырыла. Раз, два, три, поехали! Давай! Бәйрәм кунаклары концерт кына түгел, халык кәсебе эшләнмәләрендә күрә алды. Кызлар исә оста итеп тәкыя бәйләде. Соңыннан шулар ярдәмендә үзләренең киләчәген билгеләргә ашыктылар. Әгәр тәкыя суга батмыйча йөзеп китсә, кыз тиздән сөйгән ярын очратачак. Чаллы шәһәрендә 80-нән артык милләт яши. Бу бәйрәмдә минем әйтәсем килә, аларның барысы да катнашалар. Бигрәк тә игътибарга лаек безнең өлкән яшьтәге артистларыбыз, әбиләребез, бабаларыбыз катнаша бу бәйрәмдә. Бәйрәм учак белән тәмамланды. Ышану буенча учактан сикерүчегә яңа көч һәм сәламәтлек килә. Мәрьям Файрушин, Илдар Шайдуллин, яңалыклар. Хәзер реклама. Кибеткә барып машина отасың. Чаллы икмәге сәүдә йорты оештырган Большой куш акциясының беренче сезоны төгәлләнде. Отыш чыннан да зур. Автомобиль кемгә эләккән? Алдагы материалда. Большой куш акциясы Чаллы икмәге сәүдә йортының барлык кибетләрендә үткәрелде. Беренче төп приз Kia автомобилен Түбән Камадан Роза Сахапова отты. Җиңүчегә бүләкне Kiaның яңа автосалонында бирделәр. Выиграли машину. Я говорю, а вы разыгрываете меня? Это розыгрыш? Мне говорят, нет, не розыгрыш, все так думают. Спасибо большое организаторам этой акции, партнерам этой акции. Это здорово, что люди имеют возможность вот так вот выиграть. 9 апрельдән башлап Чаллы икмәге сәүдә йорты һәр атнада Большой куш акциясының җиңүчеләренә бүләкләр биреп барды. Бу вакыт içində 4 Full HD телевизоры һәм 4000 сум бонуслы 6 важен каждый картасы уйнатылды. Я, по-моему, 2 чека зарегистрировала, один на 500, другой на 700 рублей. И где-то через, наверное, полмесяца мне звонят, вы, говорят, выиграли телевизор. Поначалу я даже не поверила, что это правда. Большой куш акциясы төгәлләнмәде. Беренче сезонда катнашалмаган кешеләрне акцияның икенчесе көтә. Моның өчен Чаллы икмәгенең теләсә кайсы кибетендә важен каждый картасы белән товар алырга кирәк. Аның бәясе бер алганда 500 сумнан ким булмаска тиеш. Кем белә, бәлки тагын бер яңа Kia Rio автомобиле сезгә чыгар. Бүгенге менә шулар. Мин Рөстәм Асадуллин, сезнең белән киләсе очрашуларга кадәр саулашам. Исән, имин булыгыз. Современные модели слуховых аппаратов в центре хорошего слуха «Радуга звуков». Телефон в Набережных Челнах 92 32 38. Головная боль, боль в шее и спине, постоянное чувство усталости. Медицинский центр «Атлант». Лечение по швейцарской технологии. В Набережных Челнах прием ведет врач высшей категории Ким Ирина Ефремовна. Запись по телефону 8 8552 20 03 18. Звонок бесплатный.